Яңа елдан яңалык, бары тек яхшы якка үзгәрешләр көтәбез. Юлбарыс елы ниләр алып килер икән соң, кемнәргә тешләрен күрсәтер, кем аны үз кулына ала алар. Астролог, нумеролог, экстрасенсларда җавап бар. Тыңлап карыйк. Үшінші пандемиялы елны каршылыйбыз. Бүтін кешелекне борчыган сорау, ул берәр кайчан бетерме, бетсә кайчан. Алсу Газимҗанова 2021 елда ковидның башка төрләре чыгачагын, үзгәрәчәген әйткән иде. Киләсе елда нәрсә булыр? Мой прогноз такой, что вирус бездән китми, мутациясе дәвам итәчәк, ләкин 2020 елга ул инде артык актив таралмаячак. Үлүчеләр дә бүгенге кебек күп булмас. Әле мин нигәдер буш басулар күрәм. Ашлык бөтенләй булмас димим, әмма яңгырлар зыян китерер. Кешеләрнең күбесе хәмердән һәм иттән баш тартачак. Ризык кадерен аңлый башларлар. 2022 год. Как мы можем заметить, он состоит из двоек. Двойки вообще в нумерологии – это энергия. Поэтому здесь очень важно настраиваться на ту энергию, которую мы хотим прожить этот год. Соннарга карасак, эш икеле бер-берсе белән тәңгәл килә. Хисләргә бирелмәскә, яхшыны уйларга кирәк. Начарга юрасаң, күңелдә бушлык, ачы сабак алырга туры килүе бар. Ике соннарын кушсак, алтылы, ул шулай ук яхшы билге. Йомшаклык, юл куя белү аша Венера уңышка илтә. Кысла кәҗәмәгез билгесе астында туучыларга бәхет елмайыр диләр. Йолдызларга карасак, бу ел Сатурн һәм Уранның каршылыгы, яңалык һәм искелек көрәшә. Это произойдет где-то ближе к лету. Сатурн уступит место Урана. Җәйгә таба Сатурн Уранга юл бирәчәк. Сәясәт, икътисад өлкәсе, шулык пандемия белән бәйле булсынмы, иске тискәре энергияләр китеп, яхшы якка үзгәрешләр башлана. Аңа өстәп Венерның алтылы билгесе дә безнең тормышны, яшәү шартларын яхшыртачак. Бөтенләй дә җиңеллек киләчәк дип әйтеп булмый. Плутон 2025 елда гына әйләнәчәк. Шул вакытта гына глобаль вакыйгалар була. Узганында, мәсәлән, Путин үз вазифасына керешкән иде. Соннарга бәйле фаразларын икътисадчылар да әйтә, валюталар курсы шул тирәдә калачак, тотрыклылык икътисад өчен яхшы. В наступающем 22 году инфляция темплары кимегәнен күрәбез, бу исә ипотека кулланучы кредитларының процент ставкалары төшүгә китерәчәк. Икътисад җанлануына нигез бар. Гомумән, гади кешенең финанс хәле берникадәр яхшырачак. Икътисад пандемиялы шартларда эшләргә яраклашты, чикләүләр йомшарса, бизнес тулы кешенә эшли башлаячак. Шул вакытта пандемиягә караганда да көчлерәк, көтелмәгән хәлләр булырга мөмкин диләр. Бу сәяси, халыкара факторлар белән бәйле. Ышаныргамы, юкмы, һәркемнең үзе шәфаразларның кайсы чынга ашыр, инде берничә сәгатьтән күзәтә башларбыз. Ни генә булса да, яхшыга юрыйк. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.